9-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыелып пленар утырышын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Һәр елдагыча безнең утырышта Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнаша. Бүгенге бу утырышта безнең зур кунагыбыз Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәрлович Мөхәммәтшин. Бүгенге көндә 39 өлкәдән һәм Татарстаннан 40 өлкә дип әйтәбез инде. Монда 500-дән артык эшмәкәрләр, җитәкчеләр чакырылды. Һәм инде бу безнең пленар утырышта Милли шура әгъзалары чакырылган, Дәүләт Советы депутатлары, Россия Федерация рәсми вәкилләре, Татарстанның район һәм шәһәр башлыклары чакырылган һәм инде килгән кунаклар. Безнең утырыш зур-башада карарга мөмкинлек тудырылган кемнәр килә алмады, алар кушылып безне белән бергә. Инде җәмәгать белеп торабыз, безнең бер елдан артык дөнья күләмендә коронавирус, шуңа күрә безнең былтыр бу пленар утырышны үткәреп булмады, чөнки без барыбыз да инде карантинда идек. Ләкин Аллаһ теләге нигезендә менә инде бу ел андай мөмкинлекләр туры килде. Һәм инде үзебезнең Татарстан Роспотребнадзор дәүләт комиссия нигезләрендә без менә бу очрашуга лаек булабыз. Шуңа күрә безнең инде әйтәсем килә, былтыр 29 августта зур җыеныбыз булды, милләт җыены. Һәм шушы милләт җыенында без татарлар өчен тарихи документ кабул иттек. Ул татарлар гамәл стратегиясе. Һәм инде шушы вакыттан башлап безнең бөтен эшләгән эшләр шушы стратегия нигезендә дә алып барыла. Әйтәсем килә, менә авыл эшмәкәрләре форумы ул безнең өчен зур чара. 31 көнне килеп без аны тантана рәвештә ачып җибәрдек. Аннары 5 мәйданчыкта эшләрне алып бардык. Килгән җитәкчеләрдән, эшмәкәрләрдән күп кенә тәртипләр җыйдык. Бер-беребез белән фикер алыштык. Һәм инде кичә без Тока районына барып, Тока районының 4 авыл эшмәкәрләрендә бөтен нәрсәне карап кайттык. Хафтанда менә бөтен барган безнең милләттәшләр республика күләмендә Тока районында зур билгеләрне үзләренә әйттеләр. Һәм инде бик куракчыл итеп каршы алган Фаил Бисбач Тока районы башлыгына без барыбыз исемнән дә зур рәхмәтне белдерәбез. Безнең иртәнге баш вакытында безнең килгән район җитәкчеләре, авыл хуҗалыгы җитәкчеләре белән сүз алып барганда без инде күп кенә үзебезнең фикерләребезне ортага салып әйттек. Шул вакытта берничә җитәкче торып әйтте инде, менә бу ел безнең өчен ул татар халкы өчен, Рәсәй өчен бик мөһим ел. Ул җан исәп алу. Без әйтәбез инде, Рәсәй күләмендә әгәрдә 146 миллион халык яшәсә, татар халкы 2010 елда сан алу буенча 5 миллион 300 мең икенче халык булып торабыз. Без аны буенча инде күптән эшләрне алып барабыз, закон нигезендә алып барабыз. Шул вакытта әйтәсебез килә, менә 30 март көнне безнең националь лидерыбыз, Россиянең президенты Владимир Владимирович совет үткәргән вакытта бу зур чарага игътибар итте. Һәм инде әйтте, һәрбер кешедән, җитәкчеләрдән бу халык саны алган вакытта һәрбер кешегә шундый мөмкинлекне тудырырга дип безнең башка бурыч куйды. Шуңа күрә конгресс нигезендә, хөкүмәт нигезендә алар эшләр барабыз. Менә шундый бурыч кую безнең өчен, татарлар өчен бу зур бурыч та, зур өмет тә, зур эш тә. Шуңа күрә